Хайырлы кеш, сіз Мүстен телевидение тапшыларын қорайсыз жаңалықлар шығарылышы білен студияда мен Римма Авзалова жерлігімізде болған уақиғалар турында қысқаша. Районда Бейік Отан соғышы ветерандарына жеңінің 75 жыллығына бағышланған юбилей медальларын тапшыру давам ете. Бүгін район жетекшілігі һәм социаль яқлау бөлігі білгішлері Мүстенде яшәүче ветерандарының үйлеріне барып юбилей медальларын тапшырылды. Ауыл жерліклерінде әлігі тантаналар алданырақ өткен еді. Район бойынша жеңінің 75 жыллығына бағышланған юбилей медальларын 350-ден артық ветеран алачак. Соғыш аларының балашағын ұрлаған. Ил язмышы хәл ителгән елларда 12-15 яшьлек булган үсмерләр үз җилкәләренә төшкән барысы фронт өчен, барысы да җиңү өчен дип ачлыгында, ялаңгышлыгында тормышны күрү язмасын, шундый әйләнгәннәр, зурлар белән бергә тормыш арбасын сөйрәгәннәр. Мөнира апа Мәрдәновага сугыш башланганда 14 яшь була. Аны авылдан 10 кыз белән Чиләбе хәрби заводына җибәрәләр. Андагы авырлыкка түзә алмыйча качарга уйлый кызлар. Олар белән качып чыгып киттек. Олар алакыллар. Олар мине ташлап качты. Мен урман юлынан корлар беткән инде, урман юлынан, поезд юлынан кайтып булмый, тотып ябалар. Акча юк, бер нәрсә дә юк. Кайын берләр ашап, кишлеп чыккан туган сымырай берләр ашап, бер ай кайттым Чиләбедән җыю. Кайткач 4 айга төрмәгә. Төрмәдән чыгу белән Украинага алып китәләр кызны. Поездда үзебезнең район кызлары белән очраша. Украинада 2 елга якын санитаркаларга ярдәм итеп йөри ул. Немецлар утырган хатынны шартлату кебек батырлыкларда кыла кыз. 12 ел комбайн колхозда да урдым. Әттәге түбәле комбайн түгел, кояшка пешеп кызуда. Аннан соң Сардарьяда мама урдым. Аннан соң стройкада скатырмалар. Как чатылда Загат зернада эшләдем әллә ничә еллар турда. Анда да комбайн белән урага чыктым, көзгә ипи китергәнче. Искәлмәт авылында туып үскән Гайша апа Карамуллинаның хезмәт юлы 13 яшендә колхоз умарталыгында башланып китә. Сугыш елларында Ижау якларында урман кисүгә, торф чыгаруга йөри. Сугыштан соңгы елларда колхозда бухгалтер була, почта бүлеген җитәкли. Мәләдәмә авылы кызы Нурдида апа Садретдинова да бик иртә җигелә тормыш арбасына. Башта әнисенә ияреп, басу эшләренә утауга йөри. Ondan soң инде үзем ныгыгачын сорык карага куя башладылар. Сорыклар карадым. Кышлыкта сорыклар карам җәйлеккә прицепчегә отырталып, чәчүче сөрәләр. Көдә чаклы саван кармый башлаганчы тракторда эшләдем. Урманга җибәрделәр, берничә мәртәбә урманда да эшләдем. Сугыш чоры балалары авыр эшкә генә түгел, юкка гына бирелгән каты җәзаларга да түзгән, чыдаган. Николай Герасимов әнә 12 яшь вакытта ЧТЗ тракторында прицепчик булып эшли башлый. Ялгыш төшеп калмасын өчен аны хәтта тракторга бәйләп куялар. Ындыр табагына алып барганда яшереп калган бер көлтә арыш өчен малайны 2 елга төрмәгә утырталар. Слоп соломы взял раной, и вот посадили, 2 года дали. Присидел от Солюканска 180 километров был. Авырлыкларга сынмаган ветеран булганына шөкер итеп, ил көннәргә иминлек теләп гомер итә. Очень большое спасибо. Благодарю. А я охота жить. Бог сказал, до 100 лет мы тебя дотянем. Әлфинур Ногманова, Ойрат Фазилов, Муслим телевидениесе. Салауыз Мухан ауылында яшәүче тыл һәм хезмәт ветераны Нәсимә Вәлиева бу көннәрдә 90 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Аны гомер бәйрәме белән тәбрикләргә район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов җитәкчелегендәге делегация килде. Ветеран Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның котлау хатын район җитәкчелегенең истәлекле бүләкләрен хезмәтенә иң зур бәя буларак кабул итте. Нәсимә апаның гомер юлы ил язмышы белән тыгыз бәйләнгән. Ачлыгын да, мохтаҗлыгын да күргән. 6 яшендә әтисез калган. Сугыш чоры авырлыкларында үз җилкәсендә татаган ул. Авыр булды, җиңел булмады. 3 ел урман кисәгә бардым, җирәк урманга. Бер ай кисеп кайттык. Малайлар агач чыгардылар, без кисеп тордык. Кызлар. Сугыш беткән елда 7 классны тәмамлаган кыз тракторчы ярдәмчесе дә була. Лабагрейкада арыш таура. Лабагрейка белән арыш таурдык. Үзем ишер малайлар белән. Малайлар от тоталар паратны. Мен лабагрейкадан уңган арыш төшерәм.
Elden eli senetine kıstıram oşulaneler, benim küs gitmey. İdris oşulana tırganı yok. Ne ottut. Turu var dey. Turu yırt almayayım atlarını. Tağın alıştıra. Yol kaldırasın bettey. Ul bir iki eylene deyin ul türe. Min ot tutup baram. Нәсима апаның эшләмәгән эше калмаган диярлек. Тавык фермасында чибиләр дә үстергән, сарыкчылыкта да эшләгән. Кыш көннәрендә совхоз малларына саламын, пешәнен дә ташыган. Соңрак медпунктта санитарка булган. Нинди генә авырлыклар күрсә дә, тормышыннан канәгать, язмышына рәхмәтле булып яши Нәсима апа. Бай авылында яшәүче улы белән килене әнкәләренең хәлен белеп ярдәм итеп тора. Әнкәй булай безгә әйбәт булды инде. Безгә кырсарак, әткәй җумшаграк булды инде. Укыттылар инде безне. Апа университет бетерде, мин техникум бетердем. Иптәшем белән атнага бер, кайчагында атнага 2дә килеп китәбез. Күбрәк әнкәйне менә Шулпан соцработнигы һәм Гөлфия медработник, олар әнкәйне күбрәк күләрләр, күбрәк аңа ярдәм итәләр инде. Ашарларына да пешерәләр, җыештыралар, итәләр. 90 яшы тулуга карамастан Нәсима апа тик торырга яратмый. Яшелчәсен дә үстерә, ипиен, камыр ризыкларын да пешерә. Хәл белергә килүчеләрне иң элек табын янына чакыра ул. Авыл утлары газетасын укып, район хәлләре белән танышып бара. Социаль хезмәткәр белән шәфкать туташында үз балалардай көтеп ала икән изге күңелле Нәсима апа. Нәсима әби карар өчен бик яхшы әби ул. Аның изге күңелле ул. Ул безне көтеп тора. Аның хуҗалык эшләрендә булышабыз, инде әйберләр алып кайтып бирәбез магазиннан. Әйберләр пешерәбез. Үзе дә әле эшләргә генә тора. Ипикәйләр сала, ипикырына бер пирогта тыгып куя духовкасына. Шулай кыстый-кыстый безне чәй эчертәсе килә, инде кунак итәсе килә. Ул шундый кунакчыл кеше. Нәсима апа әнә шулай картлыгының рәхәттә, кайгыртуда узуына мең шөкер итә. Туган көнендә Россия президентының котлау хатын, район җитәкчелегенең истәлек бүләкләрен хезмәтенә иң олы бәя буларак кабул итте ул. Дөньялар әйбәтләнде бит хәзер апаем. Аллаһка шөкер, мохтаҗлык юк. Балаларым да әйбәт булды. Хөкүмәт тә тәрбияли. Мең шөкер барсына. Әлфинур Нугманова, Ойрат Фазылов, Муслим телевидениесе. Район башкарма комитеты коршында эшләүче эпидемиология каршы санитар ведомстволары комиссиясының утырышы үтте. Утырышта сүз коронавирус инфекциясын кисәтү турында барды. Муслим районында ситуация тотрыклы диләр табиблар. Грипп, вирус, ширлер, пневмония белән ширлеләр саны артмады. Былтыргы соннарга караганда, былтыргыдан ул бүгенге көндә кимрәк тә. Көн сайын бүген, кичә 4 бүгенге көнне 4 кеше мөрәҗәгать итте. Кискен респиратор вирус шир белән кичәгенә 7 кеше. Февраль аенда уртача 15-20 кеше мөрәҗәгать итә иде. Шуңа күрә бүгенге көндә кискен вирус ширләр белән мөрәҗәгать итүчеләр саны кимеде. Коронавирустан саклану максатында масса күләм спорт һәм мәдәни чаралар 15 апрельгә кадәр кичектерелә. Чит илләргә чыгу тыела. Районнан читкә чыгучылар яки башка регионнардан кайтучылар булса 24601 телефоны буенча хәбәр итүгә сорала. Ялгыз өлкәннәр яки инвалидларга ярдәм кирәк булганда да шушы телефонга шалтырату кирәк. Ситуация тотрыклы булса да кибетләрдә күпләп товар алучылар күренә. Шул хакта алдагы сюжетта. Бу көннәрдә кибетләрдә гадәттәгедән үзгә агызыгы күзәтелә. Халык күпләп азык-төлек һәм көн күреш кирәк-яраклары ала. Коронавируска бәйле карантин булыр да кибетләр ябылыр дип куркучылар бар. Муслим кибетләренә продукция көн аралаш килә. Көн саен товар китерүче кибетләрдә бар. Азык-төлек җитәрлек. Кибет киштәләре сәгате белән буша булса да, сатучылар аларны тутыра тора. Безгә товарлар көн аралаш кайтып тора. Понедельник, среда, пятница. Алай әйбергә менә биткән юк. Сөтеп торалар. Халык курыкмасын. Жормалар менә тулы, үзегез күргәнсездер. Кеше йөреп тора инде, үзенчә бөтен әйберне алып торалар, но безгә 2 көн саен продукция кайтып тора. Һәр вакыт полкаларда әйбер булачак. Муслимгә күрше тирә районнардан килеп продукция алучылар да бар. Муслимлеләр арасында да товарны күпләп алучыларны очраттык. Алар моны авылдан көн саен килеп булмый дип аңлатты. Без пенсияларга шулай 1 айга алып куябыз. 3,000 4,000 булай инде шул.
настоятельный тага. Магазинда бүтін бар. Міне ауылдан келеміз, шулай пенсия, банкоматтан пенсия снимайтабыз, продуктлар алып кетеміз, шу. Мұндай ажиотаж деп мен бір алмадым. Кімдер тарапынан кетіріп шығарылған әйбіргіне. Неге керек, анда бір сетмерлі оны қайтып қойуыда. Когда 10 килолық қапшықылан қайтып жеткірелен. Бізде кішіде бір сөз етселер кішіге. Сұрады паника мұшында нәрсені. Кешеден ақутканы қарап отырғанда бүгінде кіші нәрсеге жия олай бірден аламын. Борчылыр сәбәп юк. Республика өз җитештерүчеләре хисабына халыкны тулысынча азык-төлек белән тәэмин итә ала. Республика президенты шулай дип белдерде. Халыкның продукцияны күпләп алуыннан файдаланып, кайбер кибетләр азык-төлеккә бәяне күтәрергә яки яраклылык вакыты чыккан продукцияны тәкъдим итәргә дә мөмкин. Игътибарлы булыгыз. Коронавируска килгәндә республикада ситуация тотыруклы. Кайбер уку йортларында карантин кертелү, чит илләргә юл ябылу, авыруны кисәтү максатыннан эшләнә. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы формированиелары язгы кыр эшләренә кереште. Уҗым культураларын тукландыра башлады. Август Мөслим һәм Туган як агрофирмалары беренчеләрдән булып, көзге культураларга минераль ашлама кертә башлады. Озакка сузылган кыштан соң басуларда трактор гөрелтүсен ишетү күңелгә ниндидер рәхәтлек бирә. Игенчеләр әле кардан да орынмаган басуларда еллык уңышны кайгыртып эшли башлады. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлардан күренгәнчә, быел районда 13 мең гектарда көзге культуралар игеләчәк. Туган як агрофирмасының Тугаш авылы һәм Август Мөслим агрофирмасының Кереш Шуран авылы янындагы басуларга аммиак селитрасы һәм аммоний сульфаты сибү эше оешканлык белән бара. Беренче көн булып басуларда 80 гектарда эш башкардык, тукландырдык. Карыш басуын бүгін менә күреп торасыз, дәвам итәбез. Бүгін инде күбрәк майданда эшләрбез дип планлаштырган эшләрбез иртән сәгать 6-да эшебез башланды. Туган якта быел уҗым культуралары 3719 гектар били. Аның 1450 гектарында көзге бодай, калган майданнары арыш. 2020 елга язгы кырышларына старт берилде. Безнең беренчеләрдән булып 14 март көнне Август Мөслим агрофирмасы уҗым культураларын тукландыруга кереште. 16 көнне аларга Туган як агрофирмасы кушылды. Тоже уҗым культураларын тукландыралар. Безнең бу эшләр 13 мең гектарда эшләү планлаштырыла. Моның өчен җитәрлек күләмдә ашламалар кайткан. Безнең бүгенге көндә район буенча һәр гектарга 40 килограмм тәэсир итүче матдәдә ашлама тупланган. Әле бу эш дәвам итә. Көздән чәчүлекләргә катлаулы ашлама керткәннәр. Бүген УАЗ Патриот базасында Амазон чәчкече белән тукландыру эшләре бара. Ел сайын менә кайтабыз, кайтып җиттек бөтенебездә. Агрегатлар Аллага шөкер, запчастлар белән тәэмин итәләр. Кайтып беттеләр. Менә быел Алла берсә яңа агрегатлар да кайтырга тиеш. Алла берсә чәчү агрегатлары кайта. Амазон чәчкече бер узуда 36 метр киңлеккә ашлама чәчә. Елдагыча басуда дымны күбрәк саклап калуны максат итеп куйган аграрийлар. Бүгенге көндә район хуҗалыкларына 5000 тоннадан артык ашлама кайткан. Уҗым культуралары 1500, ә күп еллык үләннәр 500 гектар мәйданда тукландырылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Яз темасын дәвам итеп, редакцияга Мөслимдәге кооператив урамының 160-нчы йортында яшәүчеләрдән шалтырату килде. Алар атна буе подвалдагы пычрак су ис белән көрәшә. Сәбәп ниде? Подвалга кар суы тулганмы, әллә башкадамы сәбәп? Ситуацияга коллегаларыбыз ачыклык кертә. Йорт хуҗалары бүген аптырашта. Подвалларына су җыелып, кышка әзерләнгән банкаларына, башка кирәк-яракларына, подвалда сакланган көнкүреш әйберләренә зыян килгән. Йортта яшәүчеләр безне подъезд ишек төбендә каршы алды. Проблемадан чыгу юлын таба алмаудан гаҗиз калганалар. Йортның урта подъезды гына су өстендә утыра булып чыкты. Көздән бирле менә шушы пычрак подвалда җырып йөрмәле түгел, пычрак су агып ята. Менә начальнигә килеп китте, коммунальный начальнигә. Коммунальный начальнигә кар суы ди. Кар суы түгел ул бәпкәем. Менә шушы пычрак бук су агып ята. Бук су агып ята. Тиздән буты киеп тә йөрмәле түгел бит анда. Өйдә торып булмый, яшь балалар мен кертелмим, оныкларым бар, мин аларны нигә кертелмим. Потому что анда тын алырга үй юк. Кесе уят, бу хатын гомергә өен җумага ситатмаган дигән кебек шикелле. Тын алып булмайды, душно менә, невозможно, ничек әйтим мин, башкача мин аңлаталмыйм. Гөлфия сүзләренә мин дә кушылам. Безгә ярдәм итсеннәр. Йортта канализация трубасын яңага алыштырганда искесен җиренә җиткереп томалап куймаганнар ахры. Мөслим инженерлык челтәрләре җәмгыяте эшчеләре элекке канализация трубасын халык зарларыннан соң яхшылап бөкеләп куйган. Шушы пычрак су мәсьәләсендә инде менә һәр көнне иртән шушылай җыелышабыз да зарланышкан булабыз инде. Үзебез зарланып кына бер ни дә юк. Төннәрен өйгә торырлык булмый.
Уқсып шығабыз менә қысып. Шул хатланак исле була өйләр. Ул киемнәргә сеңгәндер инде магазиннарга мәдәргә чыксак та киемнән сосыз килми микән дип шикләнәбез инде. Ана шуны Ринат әзрәк эшләтеп китә дә, жол булдыйса воскресенье булса, подполга пычрак суага. Менә татарчасы шул инде аның кыскача истәлеге. Кооператив урамы 160-нчы йортның подвалына су кирип, халыкка кыенлык китереп чыгарды. Бу инде безнең яңгыр сулары дип фаразлана, канализация сулары түгел. Бу су үткән җирләрдәге урыннарны быел батмоскаларын ремонтларга дип планлаштырабыз. Банкаларга килгәндә халык подвалда банкалар сайыкларга тиеш түгел, подвал аның өчен куелган урын түгел ул. Кооператив урамындагы 160-нчы йортта алга таба мондый проблемалар булмас дип ышандыралар Мөслим инженерлык шелтәрләре җәмгыятеннән. Күп фатирлы йортта яшәүчеләрнең зора аңлашыла. Аларның да үз фатирларында уңайлы шартларда яшисе килә. Тик моның өчен уртак тырышлык таләп ителә. Башланган эшкә кар ява дип белми әйтмәгән халык. Иске канализация трубасын вакытында томалап куйган булсалар, халык авызында томал исе булмас иде бүген. Калган эшкә кар ява шул. Кары да яуган, кар сулары да кирәген күрсәткән йортта яшәүчеләргә. Һәркем үзенә билгеләнгән тармакта җаваплылык эшәсен. Халык әйләнә тирәдәге чисталыкны сакласын, көнкүреш калдыкларын чүп-чарын махсуслаштырылган машиналарга гына тапшырсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ак калфак бөтен дөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының район бүлеге төрле чаралар үткәреп кенә тора. Күптән түгел генә үзәк китапханәдә үткән утырышта башкарылган эшләргә анализ ясау белән бергә алда торган эшләр дә тәгаенләнде. Ураннан Әлфинур Нурманова репортажы. Оешманың авыл җирлекләрендәге бүлекчәләре дә эшне җанландыра бара. Урыннардагы активистлар эшне авыллардагы тарафдарларына таянып оештыра. Күмәкләшеп эшләү һәрвакыт матур нәтиҗәләргә китерә. Баланлы, иске карамалы, Әмәкәй авыл җирлекләрендә үткән чараларда, Мөслимдә оештырылган тематик кичәләрдә бу ачык күренде. Иҗтимагый оешмага 25 кешене теркәдек. Безнең хатын-кызларыбыз бик актив. 25 кешенең инде барсы да үз вакытлары белән йөриләр. Biz birinchi ishlov davrida mana boshda qalfoq tigudan boshladik. Endi o'zimizning endi opalarimiz bilan сөйләштек тә qalfoq tikdik. Ham qalfoqdan so'ng qo'l ishlari, shigular, turli ishlarni xotin-qizlarning ishni ishli barsinda ishlarga rizolar, barsida kelәләр үз вакытлары белән. Ак калфак иҗтимагый оешмасы Туган якны өйрәнү музее белән үзара хезмәттәшлек урнаштырган. Авылым уңганнары проекты кысаларында җирлекләрдәге оста кулларның эшләреннән күргәзмәләр оештырыла. Birinchi күргәзмәне Баланны авылы җирлеге башлап җибәрдем. 15 марттан әлеге күргәзмәдә безнең иске Карамалы авылы җирлеге хатын-кызларның кул эшләмәләре тәкъдим ителде. Күргәзмәләргә сезне чакырып калабыз. Оешма үз эшчәнлеген киң халык массаларына күрсәтү максатында Instagram каналында үзенең махсус битен булдырган. WhatsApp'та эшче төркемнәре дә бар. Безнең инде март аена планлаштырылган чараларның иң зурысы ул әлбәттә Бишек җыры кили әбием дигән конкурс. Безнең Бишек җырларына Instagram интернет челтәрендә үтәчәгендә әлеге конкурс һәм инде конкурста 4 җиңүче булыр дип планлаштырабыз. Менә 12 марттан старт бирелде. Райондашларыбыз да бик теләп әлеге конкурста катнаша алалар. Ак калфак иҗтимагый оешмасы Мөслимдә узачак федераль сабантуйга әзерлек эшләреннән дә читтә калмый. Хатын-кызлар милли бизәкле сөлгеләр чигүгә керешкән. Федераль сабантуйга 100 дәнә чигелгән сөлге әзерләргә тиешбез. Бүгенге көндә әлеге эшчәнлекне шулай ук инде алып барабыз. Менә авыл җирлекләрендәге безнең бүлекчәләргә инде әлеге сөлгеләр өчен материал кайтарттык. Музей хезмәткәрләре инде безнең җирлектә генә кулланыла торган орнаментлар белән таныштырдылар. Шигү устасы Роза Низамова нинди алымнар белән шигү кирәклеген аңлатты. Сабантуй сөлгеләрен шигүгә җирлекләрдәге оста куллы хатын-кызларыбызны да тарту кирәклеге әйтелде. Әлфинур Нурманова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе. Райондашларыбыз арасында оста куллылар күп. Альфира Шәйхетдинованы тегү бәйләүгә осталыгы аның әнисеннән мирас булып калган. Мәктәптә укыганда күрше апаларына халатлар тегеп кидергән кыз. Вакытлар узу белән оста тегүчегә әйләнгән ул. Альфира Шәйхетдинова турында алдагы сюжетта. Үй эчендә һәр нәрсә хатын-кыз тырышлыгы белән тудырылган матурлык турында сөйли. Шелтәрләр үстенә куелган ажурлы ламбрикеннар, залны гөлбакча итеп күрсәткән гөлләмәләр букетлары, лампа торшырлар, шигүле сандыклар, шкатулкалар, төрле бәйләм әйберләре һәммәсе бу йортта уңган кеше яшәвенә ишарәли.
Кул эшләре белән байтактан шөгыльләнәм, башта тегү белән, аннан чигү, бәйләмнәр белән шөгыльләнәдем. Үземнең балаларга инде бәйләп комбинезоннар, күлмәкләр, бөтен шапкаларны, аннан оныкларыма шулай бәйләп кигертәм. Хәзерге вакытта тапочкалар бәйлим. Альфира 38 ел элек Тотбулер авылына Октаныш районының Түке авылыннан килен булып төшкән. Тормыш иптәше вафатыннан соң җитеш дөньяда бер үзе калган райондашыбыз ялгызлык ачысын кул эшләре белән басарга тырыша. Балалары туган нигездән чыгып киткәч, тәрбиягә 3 бала ала. Менә Артем белән Аврораны мин 2008 елның 9 сентябрь көне алып кайттым. Безгә бу 2 баланы алганда миңа инде бик олы консилиум төзеделәр. Балаларны бирергәме, юкмы дип инде бирделәр, безне ошаттылар. Альфира апаның йорты авылда иң таза йортларның берсе. Ишек алдында пластик шешәләрдән ясалган төрле җәнлекләр сине елмаеп каршы ала. Булганнан бар да була дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Альфира апаны авылдашлары яратып универсал дип йөртә. Бер генә эштән дә куркып тормагангамы, аның белмәгән бер генә әйберсе дә юк. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдәге Җәмик мәчетендә малайлар һәм ир-атлар арасында Коръән бәйгесе узды. Балаларны китапны тәҗвид кагыйдәләренә туры китереп, матур мәкам белән укулары күңелләрне кузгатты ди коллегабыз Әлфинур Нохманова. Районның имам мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов бәйгедә катнашучыларның саны елдан-ел артуын билгеләп үтте. Бу бәйгене үткәрү безнең инде Коръәнне өйрәнү генә түгел, Коръәнне ятлау гына түгел, шушы Коръән эчендә булган әхлагыбызны, инде әдәбебезне булдыру. Шушы Коръән белән гамәл ничек кылабыз, шушы гамәлебез аркасында без ничек итеп яшибез бүгенге көндә һәм киләчәккә дә шушы балаларыбыз инде безнең әхлаклы, матур булып яшәргә үзләреннән дә өлеш кертерләр. Бәйгедә 40-ка якын конкурсант 3 төркемгә бүленеп көч сынашты. Ир балалар нигездә Мөслимдәге мәчетләргә йөреп, хәзрәтләрдән гыйлем алучылар иде. Баланлы һәм Салмухан авылыннан да берничә шәкерт катнашты. Яшьләр, балалар бик тартылып бетми, тырышабыз, вәгазьләр сөйләп, балаларны тартырга, шушы укуларга да, ләкин инде җомга намазларына балалар булдырылганча вакыт табып мәктәпләрдән җомга намазларына керәләр. Әлхәмдүлилләһ, 2 баламны алып чәлдем бүген Коръән бәйгесенә. Инде матур иттереп, әзрәк алар баштагы мәлдә укуларда катнаштылар, матур иттереп сөйләрләр дип ышанып торабыз. Бәйгедә катнашучыларның чыгышын республика мөфтиятеннән килгән хәзрәтләр бәяләде. Нәстән алып әгъләгә кадәрге сүрәләрне яттан белүче 25 бала арасында беренче урынны Әхмәт Мәүлиев алды. Икенче урында Рамазан Хәсәнов, өченчедә Гадел Моратов. Гамма җүзен өйрәнүчеләр арасында Габделмәлик Моратов җиңү яулады. Икенче урын Габдулла Моратовка, өченче урын Гомәр Хәйретдиновка бирелде. Тәбәрәк җүзен яттан белүчеләр арасында Салих Сафин беренче урынга лаек булды. Мөхәммәд Низамов өченче урынны алды. Бәйгегә җиңү өмете белән килгән Ибрахим Мәгълиев икенче урынга лаек булды. Мин Мөслим мәчетендә 3-4 ел укыйм инде. Коръәнне шаулап укырга өйрәндем. Әти өйдә укыта башлаган. Коръән бәйгесендә мин икенче тапкыр катнашам. Теге елны мин икенче урын алган идем. Бәйгедә зурлар да катнашты. Аларның күбесе Коръәнне китаптан карап укыды. Изге китапның берничә җүзен яттан өйрәнгән Илмир Гыйльмировны исә һәркем әсәрләнеп тыңлады. У нас дома Коран все учат, и жена, и ребенок, и я тоже учу постоянно. Всегда читаем, всегда стараемся участвовать в подобных конкурсах. Мы всегда стараемся сделать, чтобы было отлично, потому что это слова Аллаха, это Коран, и здесь нужно и соблюдать и таджвид, и махрадж надо, чтобы правильно букву произносить. Все это надо тренироваться, сравнивать, спрашивать у знающих людей обязательно. Россия Ислам университеты каршындагы Коръән хафизлар әзерләү үзәге идәүче белгече Ибрахим Хәзрәт Сабиров бәйгедә катнашучы балаларның әзерлек дәрәҗәсе югары булуын билгеләп үтте. Очень обрадовала подготовленность учеников, шакирдов. Они в каждой номинации были готовы, хорошо исполняли. И даже
Среди них те, которые знают несколько уже джузов из Корана. Аллаһның изге китабын өйрәнүгә күңелен салган бүгенге балалар арасында киләчәктә укуларын Коръән өйрәнү үзәкләрендә, дини уку йортларында дәвам итүчеләр дә табылыр. Дин гыйлемен тирәнтен өйрәнеп, җирлегебезгә имамнар, мөгаллимнәр булып әйләнеп кайтучылар да булыр. Әлфинур Ногманова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе. Келесі атнадан чисталы 2 ойлығы башлана. Мөслимлеләр 2 ойлыққа старт бирде инде. 19 март көнне районның оешма предприятиялары беренче өмәгә чыкты. Юл буйлары чистартылды, бордюр яннарында җыелган шөп түгелде. Мәктәпләр, күбәләк балалар бакчасы һәм мәдәният бүлеге аеруча активлык күрсәтте. Яз кояшы туры карый башлау белән җирлегебездә чистарту эшләре башланып китә. Өмәләрдә район халкының актив катнашуы аеруча сөенечле хәл. Мөслим урта мәктәбе Тукай урамын юып диярлек чыкты. Коллективның дустату булуы аларның уртак эшләреннән күренеп торды. Бүген без 19 март көнне үзебезнең Капла Тукай исемендәге коллектив белән беренче язгы өмәгә чыктык. Коллектив белән бергә булгачтан бик күңелле эшләве, язның беренче көне инде шундый кояшлы, шундый матур, искитмәле көн, җылы һәм коллективның җылы карашы да үзебезгә рәхәтлек бирә. Тукай урамына бергәләшеп эшкә чыктык. Өмәгә сабан туйга әзерләнәбез. Үзебезне матурлыйбыз. Җирлегебез халкы мондый чараларның берсеннән дә читтә калмый. Үзебезнең җирлек, үзебезнең яшәеш бит бу. Мөслимнең йөзе аның урамнарыннан күренә. Күмәк эш җанга да рәхәт. Берәү дә битарафлык күрсәтмәде. Себеркесен дә алып килгәннәр, тырмасын да шиләгендә. Без менә күбәләк коллектив, детсад коллективы беренче тапкыр менә бу елда үзебезнең беренче өмәгә чыктык. Үзебезнең территорияны чистартабыз. Мөслимебезнең матурлыгы, чисталыгы үзебез өчен без ел сайын шулай торып өмәләргә чыгып, юл кырыйларын чистартабыз, себерәбез, матурлыйбыз. Мөслим гимназиясе укытучылары һәм район мәдәният бүлеге егет кызлары кооператив урамын ялтыратты. Күбәләк балалар бакчасы коллективы Фәтхуллин, лицейлылар Банык урамында чистарту эшләре башкарды. Культура работниклары беренче өмәгә чыктык. Мөслимнең урамнарын чистартып, тәләп матурларга тырышабыз. Мөслимебез көннән-көн матурланып, яшелләнеп бара. Безнең инде әлбәттә мөслим халкының да монда өлеше бик зур. Без һәр даим шушындый матур өмәләрдә катнашып торабыз. Эш барышын хезмәт коллективлары фотога да төшереп барды. Лилия Шәймиева, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.